Язмыш микән безне очраштырды? Юлларыбыз килеп кисеште. Күзләребез меңнәр арасыннан бер-берләрен табып күреште. Мин барлыгын син белмәдең, син барлыгын мин дә белмәдем. Яратам дип син әйтмәдең, мин дә сиңа сөям димәдем. Үз юлыңнан син дә китеп бардың, дәвам иттем мин дә юлымны. Сау буллашкан чакта тоя алмадым хәтта җылыңны. Ә йөрәктә нидер торып калды, сүнәр очкын, янар ут микән? Очрашырга сүз дә куешмады, очрашырбыз микән? Юк микән?